İlmer, менә синең инде талабыңда Татарстан Конституциясының 8-нче маддәсе үтәлүен таләп итәсең. Менә шул 8-нче маддә нәрсә белән бәйле? Аңлатып китсәң иде. 8-нче маддә инде Конституциядә күренгәнчә дәүләт телләре турында язылган. Анда Татарстан Республикасында рус теле һәм татар теле тигез хукуклы дәүләт телләре булып санала дип әйтелгән. Һәм мин юкка гына чыкмадым, әгәр дә бездә чынлап та татар теле, рус теле белән бер рәттә тигез хукуклы дәрәҗәдә булса, бу хакыйкать булмас иде һәм мин монда чыкмас идем. Белеп торабыз. Инде бу беренче акция түгел, бу чираттагы урам чарасы Азатлык татар яшьләр берлеге инде дәүләт теле хәрәкәтен башлап җибәргән һәм һәр айның 8-нче көнендә шундый таләп белән чыгабыз. Бу дәвамлы акция һәм татар теленең дәрәҗәсен арттыру һәм аны башка телләр дәрәҗәсенә күтәрү максатыннан эшләнә торган акция. Бүген 9 көнне, чөнки кичә ял көне һәм бүген инде хакимият каршына чыгарга булды. Менә инде сез хакимият янында басып торасыз. Сезнең яныгызга килде менә хакимияттән аеруча мәгариф идарәсе башлыгы хезмәтләре, менә сезнең кызыксыннармы, нәрсәдән канәгать түгел дигән сорауларны бирүче булмадымы? Мәгариф идарәсе башлыгы әлегә күренмәде, әмма җәмәгатьчелек белән эшләү идарәсе башлыгы килеп инде мәгълүмат алып сорап карады һәм инде нәрсә таләп иткәннәрен барсын да язып алды. Менә син Илмир үзең канәгатьме инде менә шушындый бер кичкенә генә шигар күтәреп чыгып, шушында аның файдасы булыр дигән фикердә торасыңмы? Бу бәләкәй генә эш түгелме, зур эшме бу? Бу мин уйлыйм зур эш, чөнки бу эш шигар күтәреп монда бер үзем ялгыз гына басып торудан гына гыйбарәт түгел. Без инде бу урам акциясы, бу бик зур хәрәкәтнең бер өлеше генә. Бу инде хакимият белән элемтә өчен ясалган. Шулай ук хакимият белән элемтәгә керәбез без төрле мөрәҗәгатьләрне тапшырабыз. Әмма бу урам чарасыннан тыш без шулай ук башка төрле эшләрдә эшлибез.